Ирләрнең чалбар каешы ул чалбар тотып тору өчен генә махсус җайланма түгел, ә күп очракта балаларын тәрбияләү ысулы да. Була, була. Син ялгышасың. Ул бит баланы тәрбияләү ысулы дип, әгәр балаң тәртипле, тәүфиклы булса, әйткән сүзеңне тыңласа, чалбардагы ремень гел урынында тора ул. Белмим, белмим. Сәлам, дуслар! Аңлагансыздыр, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы башланып китте. Һәм бездә кунакта бүген бик күңелле гаилә. Беренче чиратта без тәкъдим итик инде сезнең хозурыгызга минем уң якта басып торучы бүген чып-чын көрәшче, алып гәүдәле, халкыбызның яраткан актеры, Татарстанның халык артисты. Монда санап китергә була, бик талантлы кеше дип, җырчы, артист, актер һәм башкалар, һәм башкалар. Олы йөрәкле, киң күңелле Әсхәт Хисмәт! Әсхәт абый, сәлам! Сәлам, барыгызга да. Сәлам, сәлам, Исән сау. Талантлы әтинең балалары да бик талантлы булырга тиеш. Ә кайбер очракта табигать ял итә диләр, бу очракта алай түгел. Бик талантлы музыкант, баянист, гармонист, бик акыллы җегет, шулай ук бик күңелле, юмор хисле Булат Хисмәт. Булат, сәлам. Сәлам, сәлам. Чын күңелдән менә шатбыз. Инде шатмын мин, без дә шатбыз коллектив белән сезне күрергә. Үзебезнең аш-су бүлмәсендә. Рәхмәт. Безгә гадәттә килгәндә матур теләкләр әйтәләр һәм алып киләләр. Шундый шәп бүләкләр, кызыклы бүләкләр, истәлекле бүләкләр. Сезнең дә бардыр инде. Берүк тик уйлый күрмәгез, Булат бигрәк ни икән, ана кара, үзе сорап ала бүләкне дип. Башта бирми, үзе сорый. Хуҗа Насретдин дә шулай дип әйткән. Кара, һаман миннән сорый, ә миңа бер нәрсә дә бирми ди. Ярар, инде бүләк дисең, миндә әллә ни зур бүләк юк. Көрәшче дигәнең дөрес булмады, мин алай көрәшче түгел. Сабан туйда көрәшкәнем булмады минем яшь чактан. Менә ул бала чакта теге Сабан туйда сүз белән көрәштерергә. Менә сиңа сезнең компаниягә миннән дискы. Бик зур рәхмәт, Әйме? Аннан соң менә алма. Әйме? Син әйтерсең дә, без алма күргән бар диерсең. Син бу алманы бел, шуны әйтерсең, коллективыңа да әйтерсең. Бу алманы мин ботак алып, күршедән әйтик, Булат Бәйрәмовта Спартан дигән алмагач сорты бар. Так. Анардан алам мин бер ботак, үземнең бакчама бакчама утыртмыйм, алып кайтам да, бүтән алмагачка, чугунка дигән алмагачка жалгыйм. Әйме? Әгәр дә яхшы нитсә, ябышса, алмагач үсеп китә. Менә шушы алмагач минем яхшы иттереп үсеп китте жалгагач. Әйме? Хәзер инде ул теге алмагачның калынлыгы белән теге алмагачны да куып бара. Әй менә шушыннан Спартан дигән алма, менә бүләк күп булмый, инә дә бүләк, дөя дә бүләк ди. Жуып ашарсыз, бу үзем үзем ялгап, үзем үстергән, Аллаһ Тәгалә үстергән инде аны. Ә мин ялгап эшләгән алма бу, между прочим. Менә мин в шоке, әлегә в шоке дип әйтергә кирәк. Әле беренче тапкыр шулай иттереп менә бүләкне тәкъдим иттереп, әле алма да бүләкләр беренче тапкыр, беләсеңме, зур рәхмәт. Карале, Булат, минем чын Мичурин икән бит син. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Мичурин фамилиясе, Хисмәт түгел. Хисмәт Мичурин, Әсхәт дип. Аны миннән башларга иде, мин аны хәтле каты презентация ясый алмыйм. Шулай да Күрше бакчада кереп, күрше бакчадан кереп, менә урлап алынган. Юк, Күрше илдән, республика. Күрше илдән Кыргызстан Республикасында гастрольләрдә булганда мин анда нәрсә, баянчылар конкурсында жюри әгъзасы булып катнашкан идем. Һәм базарда йөргәндә менә бу дөя тиресеннән ясалган әйберне күреп алдым да һәм уйладым, сезнең тапшыруга нәкъ туры киләчәк диеп. Чакыра калсалар, алай-болай алыйм әле. Юк, чакырганнан соң барып кайттым. Менә һәм моны тәкъдим итәсем килә сезгә. Бу чын тиредән ясалган, үзегез күреп торасыз. Әйе. Бөтен байлыкны, тазалыкны бирә дөя. Нидә? Комлыкта, чүлдә. Комлыкта, чүлдә, әйе. Һәм сезгә бүләк итәсем килә. Сезнең тапшыруыгыз чәчәк атсын, баеп торсын. Амин, амин. Оригиналь бүләк булды монысы да. Бик зур рәхмәт. Монда инде тапшыруны тәмамларга да булыр иде. Шундый бүләкләр белән шундый тәмле сөйләдегез, шундый шәп тәкъдим иттегез. Ләкин тапшыруыбызны башларга кирәк. Башлап инде пешерә башларга кирәк дип әйтәбез. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы бездә кунакта бүген бик күңелле кешеләр, шәхесләр. Карамыйча калмагыз. Инде тапшыруыбызның пешерү өлешенә дә җиттек без. Ягъни пешерә башлау. Башлаганчы мин сезгә аңлатып узыйм, дөресрәк күрсәтим кабаттан. Бүген менә бу бирелгән ризыклардан сез нәрсәдер әзерләргә тиеш. Якынча бер 45 минут эчендә. Әсхәт абый, иң беренче күреп торам монда тавык. Тавык бар, яшелчәләр, бәрәңге, берәр кайнар аш һәм берәр төрле салат. Булат, Булат, кара син әле. карый тор. Әйе, нәрсә карыйм? Мин бит ни тавык буенча мастер түгел, мин бит ни. Син нәрсә буенча мастер? Мин мин балык балык пешерергә беләм бит мин. Балык. Әти дә Ну, яратып Гафу ашый. ит, балык юк иде шул бүген. Әйдә, Әсхәт Ну, абый, ошарсың инде алайса. Син уйлый тор, яме барыбер, уйлый тор. Әсхәт абый, әйдә, сездән башлыйк әле менә. Булат, син монда аш дигәнең, ну аш пешермәбез инде, шулпа белән Юк, кайнар аш дип әйтәм, Әйе, әйе, второй кайнар, блюдо әйе, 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 икенче ризык дип атала инде ул бездә. Мин менә шушы тавыкны турап, аны әлбәттә хатын-кызлар теге ачык савыт белән духовкага да тыгалар. Ә мин үзем яратам ябык савыт белән пешереп менә ни плитә өстендә генә. И ябылгач, Томалап. Әйе, томалап. Аның бөтен ни үзендә була бөтен нәрсәсе. Сулары, Әйе, соклары. бөтен нәрсәсе. Ә тегендәнең бераз гына духовкада булгач әзрәк кибеп тә китә. Мин, ну, бәлки матур була торгандыр инде. Бу болай да ашарга булгач, менә дигән мин үзем шулай яратам, менә шушыны пешереп карыйм. Сез инде тавыкны куйгансыз монда, Алла бирсә нәрсә булса да булыр. Менә хәзер йөзекне салабыз, җиңне сызганабыз, Алла Так, бирсә, Алла Әсхәт абый, бирсә. сез сызгана торыгыз, Әйе. яме? Мин Булаттан сорыйм. Булат, син менә әтиең кебек, яме, табада тавык кыздыра алмыйсың. Сиңа башка ризык әзерләргә кирәк булачак. Әйе, Нәрсә булачак ул? Нишлибез? Нишлибез? Син бит әмисең менә. Син бит тавык белән таныштың әле. Тавык. Булат, Син ашый беләсеңме тавыкны? Ашый беләм. Ашый беләсең. Булат, алайса мин тотынам. Әйе, Әсхәт абый, ярый, ярый, Әсхәт абый. Миңа ни кирәк була бит, Булат? Ау. Савыт, тарелка. Савытмы? Менә тавыкны Зур. салып болгатырга, әйе. Тавык өчен. Менә монда Әсхәт абый болгатырга сиңа савыт бар. Аһа, яхшы, рәхмәт, булды. Буламы? Булды, булды. Менә монда куеп Яхшы, куйганы. ярар. Син эшли башла. Ярар, ярар. Булат, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. әйдә мин сиңа бик җайлы, бик рәхәт, Ысул. әйе, бик җиңел һәм бик тиз эшләнә торган ысул өйрәтәм. Тавыкны тоткан куй Солы. духовкага. Әйдә киттек алайса. Юк, Булат, аласың тавыктан да. Тавык. Бит не белмисең тавык белән. Менә бу итеп хәзер юк, мин сиңа күрсәтәм. Тавык күргәнең бармы, Булат? Ярасың. Ну, тавыклар буенча сез мастердыр. Шәһәр баласы бит. Алла ярасың да, әйдә, кызыклы. Болай яшәгәннәр юк кебек. Җәясең. Ага. Бирәм мин сиңа чүкеш. Теге кадак-кадак торган чүкеш түгел, башка. Тапалый торган, отбивать итә торган русчасы тапалый диләр, әй, тап. Бераз тапалап аласың, кыйнап тавыкны. Тавыкны кыйнадың да бераз. Үзесең борычлыйсың, бераз тәмләп. Йомшартасың болай инде, Йомшартасың йомшартасың. болай, йомшартасың да. Менә ясыйсың берәр төрле соус, майонез белән. Бәлки әйдә ашынып торыйк менә шулай итеп. Әйдә, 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 әйдә. Менә мин Булат Хисмәт ди. Әти шуны пешергәч, мин менә шулай тапалыйм да, хәзер моны йомшартам да. Әйе, Яхшы бер булды. махсус соус ясыйм да майонез белән. Майонезга борыч салам, бераз гына. Тоз, ну, тоз салсам да ярый, тәмләткечләрегез бар икән, Әйе, Булат күреп торам, әйме? ага, яхшы, Тәмләткечләр алам да яхшы, менә сылыйм, малыйм да, духовкага озатам. Ә сез TMTV телеканалын карап калыгыз. Әйе, Дөресме? бездә кунакта дип әйтәрсең. Бездә кунакта Әсхәт Хисмәтов. Һәм Булат Хисмәтов. Рәхмәт. Булды. Аңлашылдымы? Аңлашылды, Булат, рәхмәт. әйдә. Так, Син эшкә кереш, әйе, бу пычак. Эшләмсең соң ул? Әйе, белмим, юк, музыкант үзем дә теге бераз музыкальный укыган булгач, бераз аңлап, хәленә кереп. Хәленә керәсең, Әйе, керәм, әйе, керәм Булатның. Булат курыкма, әйеме, киселә ул тавык. Нирәк булырга кирәк бераз. Әле сез- Тәвәккәлрәк булырга кирәк. Әле сез ике адаш мәктәптә бергә очрашкансыз. Бергә икән. очраштык. Мин инде, бәлкем бу кызыклы факт, минем бер укучым килгән иде монда, Нәфисә Хәйруллина. Ага. Әйе, ул шулай ук, мин аны гомумән хәтерләмим, шәптер мәктәптә укыган, ул бик тыйнак бала гына булган икән. Әйе. Ә Булат минем истә хәтердә кереп калды, чөнки музыка дәресендә укытканда Булат иң беренче булып бөтен текстны ятлап һәм нәкъ менә бирелгән тональлектә җырлый иде. Аны- Һәм бөтен дә классташлар сыйныфташлар иде. Абый, абый, Булат ул үзе баянист бит ул, баянда уйный белә, дип, мин хәтта аның баянда уйнатып караганым бар иде. Җыр дәресләрендә. Әйе, җыр дәресләрендә. Дәресен шуңа Да. мин бик горур, эшлибез? шат Булат менә шундый чын Булат, музыкант булып өйрәтүчесе әтисе. Өйрәтүчесе, о. Баянгамы? Әйе. Баянга. Теләп йөрдеме баянга, Әсхәт абый менә? Юк, беләсеңме, Башта әйдә әле, башта. дөрес тарихын сөйлимме? Әйдә. Сөйлә, сөйлә. Сөйлә. Менә ничек булды син? Менә менә минем Музыка теләп хәтеремдә йөрүен. минем хәтеремдә менә шулай калды. 95 Сөйлә, еллар сөйлә. Әйе. 95 еллар тирәсендә Modern Talking дигән группаны хәтерлисеңме? Әйе, әйе. Ике егет Том матур Сандерс гына. анда, әйе. Әйе, әйе. Һәм берсендә расческа дигән уен коралы бар иде. Ул синтезатор гитара шикелле менә муенга асылынып уйныйлар иде. Әйе, әйе, әйе. Матур итеп. Һәм мин әйтәм, әти, мин дә менә шулай уйныйсым килә. Икенче көнне әти менә болай кулымнан алып барып мине баянга бирде. Менә шулай иде аның тарихы. Әсхәт абый, молодец. Әфәрин. Шулайдыр инде. Ну, Кереп китәр әллә кая, хиппи булып анда. Булат, әгәр дә авылда үскән булса, ул эшләп үсәр. Монда трай тибеп йөрмәсен, менә шунда берәр үзенә бер һөнәр булыр дип мин аны шулай музыка Ул вакытта мәктәбенә музыка бирдем. биргәндә уйладыңмы син аны чынлап та чын менә талантлы, профессиональ баянист булып китәренә? Алай ук дип уйламадым. Әйтәм, үзенә бер һөнәр булыр, аннары Алга таба үз һөнәрен үзе сайлар дип уйладым менә шулай. Уйнап җырлап та икмәклек, ипилек эшләр дип, әйме? Алай дип тә бәлки уйлаганмындыр, ну башта ук алай уйламадым әле. Монда так. Булды, булды, Булат, нормально, все. Син инде зур батырлык эшләдең, кара Әсхәт абый. Тавык кисә беләме? О, өйрәнә. Юлы әйтсә белмим дип әйтерлек булмасын. Кем өйрәтте дисәң, үзем бел. Үзем беләм диген, әти димә. Булат аласың. Ага. Моны хәтта тапаларга кирәк, әйме? Ага. Ләкин беләсеңме, ничек тапалар? Менә барысын аер менә бу җирендә. Суккаларга кирәк була. Суккаларга кирәк, әйе. Менә кара. Аерасың. Бүген бераз. Ну, укытучы булгач, ничек укучыга ярдәм итмисең? Әйтә, ярдәм итәргә, ярдәм. Әйе, бераз гына ярдәм итмичә, Әсхәт абый ачуланма. Юк, юк. Так, менә шулай итеп кисәсең. Аңлашылды. Менә аерасың. Карап калыгыз. Беренче тапкыр. Менә шулай алдым. Һәм әгәр дә син өйдә булганда, әниең кайтачак, әйме, син әгәр дә аңа шул эшне эшләп куйгансың икән, башкаргансың. Ул сине ачуланырга мөмкин. Ни өчен? Улым, бөтен дөньяга чәчрәтеп бетергәнсең бит моны дип. Ә, Чәчрәтмәс шулаймы? нишләргә кирәк? Нәрсә Анда эшләргә? полиэтилен аласың да хәзер. Өстенә каплыйсың да. Шалт пакет белән генә куясың. Аңлашылды? Полиэтиленга Аңлашылды. кигертсәң дә була. Тапалап бетердек. Да. Булды хәзер алып чык та мондыймы? Ага. Яса инде соус. Ярый, аңладым. Мин Әсхәт абыйга Всё, карыйм, әнә Балат, син карарсың миңа, мин тавыкны турап бетердем, әйме? Хәзер менә чеснок белән ни ясыйм? Сарымсак белән. Ие, сарымсак белән. Чеснок дип инде бездә. Мишәрдә чеснок та дияләр, сарымсак та дияләр. Кайсы да дөрес. Ие, ничек телисең шулай була инде. Ну, Әйе. дөресрәге сарымсактыр инде. Ну, менә сарымсакны бит инде бик күп кеше яратмый, әйме? Булат менә кисәсең, сезнең бу үзең үстергән сарымсак түгел икән. Эй, Кибет сарымсагы. яратмассың син. Менә кисәсең дә уртасын аласың. И аның әчесе бетә. Моны менә аның бөтен бөтен ни шушында, хикмәте, бөтен хикмәте чикләвеге, шушында, бөтен имәндәге хикмәте. чикләвеге. Әй, имәндәге чикләвек менә шушылай уртасын аласың. Менә бу иң Әле ат дип эшләгәннәре юк, Әсхәт абый. иң ни отравасы менә шушында була. Отрава дип әйтик, ис килеп тора авыздан. Менә моны көндез дә ашарга була. Бер нәрсәсе калмый, аның кадәр исе булмый. Менә моны уртасын алырга кирәк. Аннары була таны, менә инде болай сытып турасаң әйбәтрәк була менә шулай. Пычак белән басасың, сытыла. Аннары турыйсың да, и вагая инде шунда. Менә шулай. Бер ни теге выжималка. Әйе, кирәк, алай була, выжималка белән дә була, былай да менә тиз-тиз генә, былай да була. Әсхәт абый, инде Мишәр дигәннән туган үскән якларың, син бит Әлки яклары. Әйе, Әлки яклары. Әлки яклары үстең инде син иң беренче бала булып. Иң беренче бала мин, әйе. Тормышның ачысын да төчесен дә туры килгән. Барысы да миндә булды, аш пешерергә кирәк. Менә шул пешерүләр буенча иң беренче. Ну, вот күреп, үзегез күреп торасыз, неравная битва монда. Кешенең зур тәҗрибәсе бар. Йо, бар дип. Улым, улым, мондый әйберләр белән түгел ул, борчылма. Анда йомырка шулпасы казанда пешерү, үзе бер Ничек менә менә ризык мин беләм ничектер итсез генә, әйме? Итсез генә йомырка шулпасы шундый тәмле була, була. Тиз пешә, 15 минутта пешеп чыга ул. И Итсез белән генә ничек? Шул су. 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 Бездә дустаган диләр инде. Ике дустаганны менә 20 литрлы казанга саласың, казан астында пешерәсең. Элек анда керогазлар ниләр соңрак пәйда булды. Казан асты ягасың да ике дустаган су саласың, бәрәңгесен нәрсеп саласың. Анда әни әйтәйен сиңа, я өч күкәйдән туглап салырга кирәк мине күкәйне, я ике күкәйдән. Хәзер ярар, бәрәңге кайнап чыкты, күкәйне туглап саласың. Әгәр дә майлы суганың булса, май сызгыртып салырга да мөмкин. А бездә шулай диләр инде, суган белән май кыздырып саласың, май сызгыртып саласың диләр. Сызгыртып. Әйе. Алай эшләсәң дә була. Аһа, пешеп чыкты. Аннан хәзер ике дустыган белән тегене кәстрүлгәме яки табаккамы сусып аласың. Казаныңны чистартып, арулап жуып куясың. Тагы бу казанга су салып куясың. Менә шулай эшләп куярга кирәк ул. Эше, эше бар. Пөхтәлек, менә эше. Пөхтәлек анысы әни өйрәткән инде. Әгәр инде ул тозлы да булмаска тиеш, артык тозсыз да булмаска тиеш. Менә шундый шулай эшләп үстек без, Аллага шөкер. Инде безнең сарымсакларыбыз әзер. Хәзер буларга кирәктер соус ясасын. Хәзер соус ясар өчен менә аджика кирәк. Аджика белән. Аджика. Сиңа соус ясарга кирәк. Ә, миңамы? Сарымсакны дөрес шәлең уртасын алдың. Әйе, әти өйрәткәнчә. Әсхәт абый алган уртасын. Молодец, молодец, шулай булырга. Кем өйрәтте дисәм, үзем беләм дия. Әти түгел. Әти. Шулай дип әйтергә. Алдашма. Әлеге соус ясый башлагыз. Соус шулай булды бу. Туглап, болгатып. Булат, булышсаң миңа чеснок сата торган әйбер кирәк. Ага, бар. Ой, рәхмәт. Торган әйдә, сут рәхәтләнеп. Инде безнең соусларыбыз әзер. Монда соуслар әзер. Төстә, чөнки аджика белән ясады Әсхәт абый. Аджикасыз, ләкин тозлап, борычлап һәм төрле тәмләткечләр кушып ясады була. Минем тавык туралган, менә шул тавык өстенә менә болай иттереп салабыз бу. Менә шулай иттереп. Әсхәт абый, чын дөресен генә әйт, ясаган бармы мондый бер синең? Обязательно. Обязательно. Өйдә. Өйдә дим бит әйтеп. Гаилә өчен. Гаилә өчен. Елга бер тапкыр. 8 мартта, 8 мартта. Була, була, 8 мартка елга бер ясый. Буламы? Була, була. Юк, әни дә гастрольләргә китсә, әти пешергәли, о, аның. Тәмле пешерәме? Искиткеч бәрәңге шулпасы, күкәй шулпасы. Күкәй шулпасы не, йомырка шулпасы дигән. Юк, минем Булат, мин кулны жудым, менә шулай иттереп, менә болай иттерәсең, менә шулай иттерәсең. Син Булат карап торма, нәрсә кирәк? Әйе, миңа савыт кирәк. Булат, савыт кирәк. Миңа да савыт кирәк. Менә мин болгаттым. Мин хәзер моны табада пешерәм бит, Булат. Монда? Юк, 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 әйе, монда, монда, була, миңа бүтән төрле бир. Без Сиңа монда бирәбез Әсхәт абый Кукмара табаларын. Ай, яхшы, яхшы. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган. Миңа нишләп Кукмара табасы бирү? Сиңа да шундый ул. Синеке үк тә күренмәле. Ни, син инде Булат ниттер моны? Моны Кабыздыр, әй, кабыздыр. Булат, син әле ашыкма, яме? Тавыгыңны урнаштыр. Менә мин боларны ниттем, Булат, әкрен-әкрен Кыздырып алабызмы соң башта? Кыздырмасаң да ярый, шулай нитә ул, үзеннән үзе кыза башлый. Ә май? Май салырга? Май салмасаң да була, Булат. Кызык икән. Кызык, кызык бер нәрсәсе юк. Булат, сиңа менә бу таба, ләкин мин тәкъдим итәм, сиңа монда хәзер тавыкны җәеп салганчы, фольга җәеп салырга, беләсеңме? О, Беләсеңме, ну ничек? синең тәҗрибәң зур бу минем синең. тәҗрибәм зур, юк. бар Тавыклар буенча тәҗрибәң зур. Тавыклар буенча тәҗрибә зур диде. Шуңа күрә, менә шулайрак, матурлаган булыйк инде үзенчә, әйме? Әйдә, әйдә. Аны эзәбез, менә куркма. Әлегә тимер бу беренчедән. Булат, киләге чыгыр. Беләсеңме, үзең генә булганда кунаклар килде ди. Әйе, тиз генә ясап аттың, ясарга беренчедән. Икенчедән, хатын кайтканчы савыт саба җуарга кирәк икән. Фольгасын менә алдың да. Афәрин, афәрин. Шап! Таба чиста. Афәрин. Рәхмәт, рәхмәт. Һәрвакыт шулай, теге аш пешергәндә фольга белән пешер. Төбенә ябышмый ул. Так, Булат, нәрсә бу? Так, бу Эчке ягысы, эчке ягын сыладымы? Юк әле. Сине көтәм бит. Аны баштук сылыйлар, эчке ягы. Ярар, әйдә. Әле, яшь Әйе, әйе, әйе. Өйрәнә, өйрәнә. Мин дә күреп өлгермәдем монда. Өйрәнә. Салсын да барсын да. Әйе, тондыр диләр бездә. Барысын да карап торма. Булат, син минем Мин карап торам. Юк, туктале, нәрсә син аның игътибарын миннән аласың гел? Булат, Син бит беләсеңме? укыган кеше. Монда теге ни булмасын өчен, гел тавык кына булмасын өчен, менә э, бисмилла әйтеп, менә шулай бу нигә бәрәңге дә куярга мөмкин. Менә шулай бәрәңге куясың. Шушындагы ниләр белән рәхәтләнеп Ә бәрәңге пешә ул. пешәр микән? Пешә, пешә. Эй, син шо? Бәрәңге ганарга 15 минут вакыт кирәк. Менә шушылай итеп куясың да була. Бу Әлки бәрәңгесеме, Шәле бәрәңгесеме? Белмим каян алдыгыз. Шәленеке булса, Бәрәңге үстерәсезме алайса? Үстерәбез бакчада, бер сотый җиребез бар безнең, шул бәрәңге үстерә торган. Үзебезнең бәрәңге, Аллага шөкер, бик жармалы, бик тәмле. Менә шушылай бәрәңге җитәр дип уйлыйм. Син миңа хәзер моның капкачын бир була. Беттеме ни эше? Бетте, шуның белән бетте, менә шулай пешә бу. Ә Булатның да инде монда тавыгы әзер дип Булат, кара әле син, син бит чын кулинар. Ә, шундый. Шулай итеп әле берәүне дә сылаган юк. Укыган кеше, укыган кеше. Әйбәт, матур итеп аша, җәеп куй син аны. Вот, булды бу. Бисмилла әйтергә онытма. Аузубиллаһи минәш Әйе, без аны аннан соң озатабыз шулай ук духовкага синекен. Мин әзер, Булат. Бераз шулпа да салып җибәрде. Булды. Дуслар, Салсаң ярый, салмасаң ярдәм ярый. итә безнең бүгенге көрәшчеләребезгә, безнең кунакларыбызга пешерергә. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Кукмара мәрмәр өслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт-сабаларыгызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кәстрүл, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә сез табарсыз. Кукмара маркалы савыт-саба алганда аның чыннан да оригиналь булуын тикшерегез. Чын Кукмара продукциясенең төбендә дип әйтик, һәр савытында Кукмара дип язылган фирменный логотип булырга тиеш. Бары тик сыйфатлы Кукмара савыт-сабалары гына алыгыз. Дуслар, мин инде хәзер сезнең каршыгызда озатам Булатның тавыгы, ә сез тәмле көрәштә реклама күзәтерсез. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә кунакта бүген легендар шәхес. Мин курыкмыйча әйтәм, рәхәтләнеп, безнең халкыбызның әйтәм бит, яраткан актеры Әсхәт Хисмәт үзенең улы Булат белән. Булат әйтмиләрме, син Әсхәт Хисмәт малай инде, шуңа шулай, шуңа шулай дип. Аны сезләр ишетергә туры киләме менә балаларга? Килсә дә мин горурланам. Рәхәтләнеп. Әйе, рәхәтләнеп, чын күңелдән. Аллага шөкер, шундый әтием бар. Теге әйтмәр, вот, шундый папеньки сыночек. Юк, нишләп? Нишләп алай әйтергә тиешләр соң әле? Мин үз исем... Төрле кешеләр. Юк, алай әйткәннәре юк. Мин үз исемемдә чыгарга тырышам, ләкин әтием дип күтәреп алсалар, икеләтә рәхәт күңелемә. Эй, молодец. Нинди акыллы бала тәрбияләгән сез, Хатабый. Ремени яхшы эләктем. Каеш, менә каеш, менә каештан башладык. Булдымы бу каеш? Чын дөресен генә әйт инде. Булды, булды, анысын үзем әйтәм, булды. Хатабый, әйдә менә. Әйтәр, менә хәзерге Балаларга әйтәр, кая япон анда методикасы, суырга да ярамый балага 5 яшькә хәтле. Кая анда аңа әйтергә сүз. Менә шулай диләр шул хәзер телевизордан шулай күрсәтәләр, ләкин баланың артына бераз гына чәбәкләмичә сүз белән генә баланы алып бетереп булмый. Менә хәзер бакты ул теге компьютерга, аны ничек куптарасың аны? Әй, менә син каеш дип әйтсәң, безнең әти-әниләр чыбык белән сукмасалар да, матчада чыбык тора кыстырылган. Әнә хәзер чыбыкны алам и син әзрәк шүрлисең, Ул чыбык белән берне сызсалар, субханалла гына. Каеш әле киңрәк, ә чыбык ул яш итеп сылый да. Ах, аннан соң тирләп җибәрәсең шундый. Сиңа да эләккәне бар ахрысы. Сискәнеп куйдың. Киноларда күргәнем бар. Менә шуңа әз генә инде ул тәрбия булырга тиеш. Анда аны бит инде баланы теге сразу сугып Әллә кая тәгәрәтмисең, әз генә арттына чәбәкләп җибәрү кирәктер дип әйтәм. Аңламаса, көчне арттырасың инде басымны. Борынгы әти бабайлардан, әби бабайлардан калган әйбер бит инде ул. Аны теге яхшы иттереп сугу дип әйтмим, ну әз генә тыңламагач әйтик инде, Булат тыңламый икән мин аны. Шалт ремень белән сукмадым дип әйтәм. Хәзерге вакытта мөнәсәбәтләр. Улыгыз белән менә. Хәзер анарга ремень белән килеп булмый, син кара. Шүрләтә. Әйе шул. Ремень бит анарда да булырга мөмкин, шуңа күрә инде. Юк, хәзер менә теге менә мөнәсәбәт, киңәш сорап киләм, әти, шулай эшләгәндә менә шунда барырга тәкъдим ясадылар. Шундый тәкъдим ясадылар, гомумән дип анда шул ук чыгыш ясау. Аралашабыз, аралашабыз, сөйләшәбез. Әйе, әйе, әйе. Баштарак мине тыңламады ул. Әйттем мин анарга, менә сиңа кечкенә гармун, татар халык көен өйрәнәсең. Менә бер көй сиңа 10 сум. Мин шундый ни куйдым. Шуңа күрә баеп беттем дә инде. Хәзер бераз гына уйный башлады бу да. Что-то туйдырдык күрәсең инде. Хәзер ташлады бу. Ә инде хәзер менә үсте, баянчы булды да берәр җиргә бара. Әти, теге көй ничек кирәк әле ул дим. Һәм әйтәм, мин сиңа теге вакытта әйткән идем өйрән. Өйрән ди. Кирәге чыгар дип. Иң истә калган бер роль менә чынлап та тетрәнеп, без инде беләбез сез Булат ролендә Зәңгәр шәлдә озак еллар уйнап. Әле Венера Ганиева белән бергә бит. Е, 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 е. Җырлап. Шулай. Уйнап. Эшләгән кеше, ә? Булат 10 ел уйнадым мин ул Булатны. Ул инде җырлый белгән, җырны яраткан һәрбер артистка шушы Зәңгәр шәлдә Булатны уйнау бик кирәктер, бик әйбәттер, мин әйбәт дип беләм. Аны инде башта әле бит әле менә Мәсхүт абый дидек тә, мин бит Мәсхүт абыйның аны Камал театрында эшләп, Камал театрында Зәңгәр шәлдә Булатны уйнаганын гомумән белмәдем. Аннары гына белдем әле мин аны. Аннары үзем эшли башлаганда гына белдем мин Мәсхүт абый. Ул композитор икәнен беләбез, ә Камал театрында Зәңгәр шәлдә Булатны җырлаганын белмибез. Аны, значит, ул Булатны мин беләм, Азат абый уйнаган, Мәсхүт абый уйнаган, Айрат абый Арысланов уйнаган әле, әлбәттә. Айрат Арыслановны син бәлки ишетмәгәнсеңдер дә, ул уйнаганы без дә үзебез дә шаккаттык, ничек инде шигырь сөйли торган Айрат абый Зәңгәр шәлдә Булатны уйнаган. Әнә шулай уйнаган Булатны да ул да. Аннан Наил Әюпов уйнады, аннан Нариман Гарифуллин белән без уйнадык 10 ел рәттән. Ан бездән соң Рамил Төхфәтуллин уйнады. Менә хәзер инде яшьләр уйный. Хәзер инде яшьләр уйный, хәзер инде Әсхәт абый Ишан ролендә анда үзе. Әйе, әйе. Ай-яй, бигрәк ошатып уйнадым инде. Карадым, күрдем. Кем белә инде, анда менә син ошаттың дисең. Килеп, килешеп тора инде, белмим. Сираҗи язган ни дип, ишанны кая куйдыгыз дип. Белмим нәрсә, каян күрмәгәндер ул ишанны, әйтә алмыйм. Әйтмәсәң, белмим дә. Мин әле һәм тагын инде Әсәт абый сездән күчик Булатка. Күч, күч, әйдә. Булатны мин әле хәтерлим, ялгышмасам, Рамил Төхвәтуллин Әсәт Фатны уйнаганда шул Булатка һаман спектакль театры тирәсендә йөрдек. Токмачлар килсеннәр, абыстайлар куердылар дип. Токмачлар, әйе, әйе, абыстайлар куерды дип әйткән инде. Әйе, әйе, әйе. Йөгереп чыкканын хәтерлим. Синең шул бер генә роль булдымы инде? О, алар күп иде анда. Нәрсә уйнадың син тагын, ниләр уйнап өлгердең? Мин Син әтиң әйтмәдеме? Улым, әйдә, театраль училище урнаштырам мин сине, минем Менә болай иттереп күрсәтте. Ә? Ә син килеп әйттеңме әллә аңа, әти барасы килә дип? О, хыялландык. Икебезне дә җибәрмәде. Минем дә сеңлем дә бик теләгән иде театрга барырга. Җибәрмәде. Чынлап, әле моны белмим. Валлахи. Болай дими? О. Тавышы зур. Булат. Йодрыгы шәп. Булат ул Театрда, минем балалар театрда үстеләр, барсы да. Театрда. Анда көне-төне эшләргә бит, кайтып та кергәнегез юк. Күмәк сәхнәләрдә булдылар, яхшы. Беренче Булат ул чыкты сәхнәгә, су төбендә сөйгәнем. Су төбендә сөйгәнем, әйе, әйе. Ни? Су анасының балык балалары булып чыктылар алар шунда. Анда 11 чыгалар алар шундый нидә чыктылар. Каян балаларга инде? Үзебезнекеләр килде шулай иттереп. Шулай иттереп үстеләр театрда. Аннан Сөембикә егет сайлыйда да уйнады, күп уйнады, күп. Тукта, мин үзем дә җавап бирәм. Ә, давай, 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 давай. Юк, яра, яра. Кем сөйләсә дә миңа кызык. Юк, Зәңгәр шәлнең ике постановкасында эләктем мин. Аллага шөкер. Беренчесе ул как раз әтинең шул Венера Ганиева белән. Ә, анысында булдың Ул, ул постановкада, әйе. Анда инде Венера Ганиева җырламый иде Мәйсәрә партиясен. Вот, анда да беренче ниттек. Мин әле ул вакытта балалар бакчасына йөри идем. Шул Хуҗа Насретдинга чыгардылар. Идегәй спектаклендә булдым. Аннары э, Кишер басуы Зөлфәт Хәкимнең күмәк рольләр инде. Ә теге сүзле рольләр шул өчәү генәдер инде шул. Ә үкенмисеңме хәзерге менә хәзерге вакытта, хәзерге заманда, эх, әтинең йодрыгына куркасы калмаган икән дип кереп китәсе килгән. Кем, кем аны белә инде хәзер? Хәзер Үзең менә үкенеч калмадымы? Юк, калмады. Әтигә хәтер калмадымы соң? Юк, юк. Ну, белмим инде менә э, ничек әйтергә. Ул постановкаларны карагач, менә күптән түгел генә куйдылар бит инде. Э, яңа баштан Хуҗа Насретдинны да, Зәңгәр шәлне дә. Ә син анда уйнагач, барыбер э, башыңда ниндидер клише, истәлек кала һәм эх, менә бу җирдә менә былайрак кирәк дип. Анысы да әтидән күчкән әйбер мин. Әтинең Бераз тәнкыйть бар инде, эчтән генә булса да. Менә мин мин булсам менә болай итәр идем дип. Ә үзем гомумән хәзер музыка белән шөгыльләнгәч, мин бик ошый миңа. Менә Казан нуры оркестрында уйныйм, Аллага шөкер. Әйе. Хәзер әнә жюрилар итеп чакыралар икән бит инде. Әйе, ансы да булгалый, әйе. Үзең ярар. Без әле беләбез аның йөрәге. Белмим, йөрәге бушмы юкмы, ләкин әлегә балдак кимәгән. Бар, кулда балдагы бар, салган. Салдырдылар. Юк, бу тегенди шаяру гына. Аны Булат бер шундый күңелле хәл булды. Күңелле дип әле Булат кечкенә. Ул вакытта, ну, шушы өстәл биекле булгандыр инде шул тирәдә. И ни, э, спектакль бетте, инде зәңгәр шәл бетте. Монда чәчәкләр бирәләр бит инде, тегесе, монсы. И чытты сәхнә артында Булат җылый. Тегеннәргә әйтәләр инде. Булат ник җылыйсың? Әтигә чәчәк бирмәделәр. Ә шундый әйбер булган. Балакай. Яратасың бит инде, нитәсең. Әлбәттә. Үзе әтиең булгач, шулай да булгандыр инде. Бик якын. Так. Ну, өйләнү турында әти хамай булсын, тукымыймы, колак ашамыймы? Аллага шөкер. Аллага шөкер, күрешкән дә юк бит. Мин өйгә иртә белән генә кайтам. Иртә белән кайтасың? Әйе, әти сорый кая булдың ди, ул җылмая гына. Әйе. Ну, хәзер Кечкенә бала түгел бит инде. Әйе, шулай, шулай. Юк, хәзерге вакытта күп репетицияләр, өр-яңа проект. Әйе, төнге сәгать э, иртәнге бишкә хәтле. Музыканың ни юк. Илһам сәгать ничәдә килә, нишләтәсең бит инде. Кулга баян алып уйныйсыңмы? Әйе, нәкъ шулай. Кулга баян алып дигәннән, дуслар, мин берникадәр анонс ясап куйыйм инде. Э, безнең хәзер э, баянлы, җырлы музыкаль бер сәхифә булачак. Алла бирсә. Безне Алла бирсә. Чөнки Әсгать Хисмәт чынлап та бала чактан хыялланган җырчы булырга, менә инде барысын сөйләп узды. Җырчы булу теләге аны хәзер озата килә. Күрдегез, дискы да бар. Һәм ул бик шәп һәм җиренә җиткереп эшли. Һәм миңа калса, бик халыкчан җырчы. Халыкчан, иң халыкчан җырчылар арасында беренче урын алыр иде. Дисеңме? Әйе, бер дә шигем юк. Әсгать абый, э, җырга әле тоталганчы, әйтик, менә театрның хәзерге вакыты барыбер мин сездән сорыйсым килә. Менә сез сезнең вакытта, сезнең чорда шундый колоритный дип әйтәм инде мин сез э, тавыш тембры белән аерылып торган э, шәхесләр, актерлар, артистлар бар иде. Хәзер яшьләр үсеп килә, бәлкем миңа да шулай тоеладыр, димме? Ләкин барысында тембры бер-берсенә охшаш кебегрәк. Менә аерылып торган яшьләр бармы? Киләчәге өметлеме, яисә әле һаман да эзләнү кирәкме? Бар, бар, Нинди Аллага хәлдә? шөкер. Аллага шөкер, Хәзерге бар. вакытта менә. Бар яшьләр Ул вакыт килә. белән хәзерге вакытны чагыштырсаң. Хәзер дә җырлыйлар, ул вакытта да җырлаганнар. Әйтик инде, менә Наил Галимуллович Аюпов абыебыз, әгәр дә ул җырчы гына булса да, великолепный җырчы булган булыр иде, потому что шундый халыкчан тавыш анарда. Анарга бөтен кеше соклана торган иде ул. Любой җырны башласа да, шундый моңлы, ниле тавыш, авылда үскәнгәме, нәрсәме, анысын әйтә алмыйм. Шундый. Менә инде хәзер киләләр, Аллага шөкер, хәзер дә яшьләр дә бар. Әйтик, менә Раил Шәмсуаров, аннан соң э, Ришат Ахмадуллин менә җырлыйлар. Субханалла, иностранча да җырлыйлар, былай да җырлыйлар, мин шаккатам. Алар теге хәзер бит инде яшьләр тиз өйрәнә. Бөтен нәрсә сезнең теге бу телефонда, бөтен нәрсә ала, карады, бетте. Шулай иттереп өйрәнәләр. Мин э, яшьләргә рәхмәтле, молодцы, тырышалар. И бар, бар. Талантлы яшьләр бик күп. Ә киңәш сорап киләләрме яшьләр? Кайвакыт сорыйлар, кайвакытта сорыйлар. Бу җыр ничегрәк иде, бу җыр болайрак иде, тегеләйрәк иде дип сөйләшәбез. Алай, аралашабыз. Мин аннан соң әйтәм инде, кара, кай арада отып аласыз сез җырны? Ну, Әсхәт абый, син дә отасың бит инде. Э, безнең өлкәннәрнең саграк була инде. Шунда вот. Эй, сорап кына эшли торган бала икән бу дип. Э, Әсхәт абый. Ау. Э, хәзерге менә соңгы вакытта син төшкән иң зур роль ул шул ишан роле бар. Әйе, хәзерге көндә ишан роле, аннан соң Һәм телевизорда менә телевидениега аерым тема бит әле ул. Телевидениедә Телевидениедә менә соңгы вакытта нинди сериалларда күреп була сезне, нинди Соңгы вакытта әле төшкән юк, алдагылары бар. И, иң беренче мине Итмас абый Үтәгәнов башлаган иде телевидениедә. Ул анда яшенә беткән яшьлектә бер ак офицерны уйнадым мин Илдар Хайруллин белән. Илдар Хайруллин э, революционер, мин бер ак офицер менә шуны уйнадым. Итмас абый шулай башлады. Аннан соң Әхтәм абый Зарипов алды. Менә Габбас хәзрәтне уйнадым мин. Аның белән таныдылар инде. Аннан соң үзебездә театрда Авыл Итакбай барды. Аны телевизион вариант белән телевизорга төшерделәр. Шундый э, Илдар Хайруллин эшләде аны. Күбесен, берсен аның читтән килгән бер режиссер куйды, хатын-кыз Марҗа иде. Бер бер, бер сериясен, э, алты серия ул, Бер сериясен Марсель абый куйды, калганнарын бөтенесен Илдар Хәйруллин куйды. Бик рәхмәтле мин. Ул Акбай белән бөтен кеше әйтә менә. Чагыштыралар. Әйе, чагыштыралар. Әйе. Болай диләр. Күрәләр дә әти-әниләр әйтик, менә син өлкән ди, синең балаларың Акбайны карап үскәннәр. Әй, әйтәләр, Әсхәт, безнең балалар сине карап үсте, синең Акбаең белән үсте бит дип, шулай дип әйтәләр. Күңелле, рәхәт, Аллага шөкер. Аннан соң инде менә үскән кешеләр була. Бер шулай туйга бардык та. Килеп кияү белән кәләш кереп утырды да, карадылар да каптылар. Мин инде карыйм. Яптырап калдың син дә. Мин я әйтәм, нәрсә берәр нәрсә миндә дөрес түгел микән? Дөрес түгел микән әллә дип. Үскәнем нәрсә булды дип. Акбай абый килгән, Акбай абый килгән. Бөтен мәҗлес шау-гөр килеп шулай итте. Ә шулай булган. Аларның яраткан спектакле булгандыр әле ул. Шуңа шулай булган да. Аннан соң Нурания Нурания Җамали менә китәм димәдә төшерде. Шуннан китте. Ялан аяклы кыз. Аннары ялан аяклы кыз китте. Вот. Шулай ук Шулай бик итеп. Ерактагы якты йолдызым. Аны ерактагы якты йолдызым булды инде Нурания тагы шулай ук эшләде. Мин рәхмәтле. Ну, соңгы вакытта что-то туктап торабыз әле. Булыр Алла бирсә. Җитәрлектер бит, Әсхәт. Җитә, җитә Алла. Инде беләм, сез пенсиядә, теге әйтәсем килми. Әйе. Пенсиядә яшьләр әйтмиме соң, Әсхәт абый? Бушат инде урын. Аларның үз урыннары, безнең үз урыныбыз. Аларның үз урыннары, безнең үз урыныбыз. Алай әйткәннәре юк, Аллага шөкер, рәхмәт мин. Яшьләргә дә бик рәхмәтле. Без э, бергә аралашып матур итеп яшибез. Яшьләребез дә әйбәт. Юк әле эшләргә язсын әле, Асат абый. Эшләргә рольләр әле. Әгәр дә булды җитте, эшләтмибез дисә, хөкүмәт әйтсә, берничә алмыйсың, китәсең дә барасың. Шулаймы? Әйе. Әзерме моңа мораль яктан? Кая кая барасың? Бер Ә нәрсә эшләр идең менә, ярар, чыктың ди, ярар, пенсиягә, хәзер менә күз алдына китер. Әсхәт, Хисмәт пенсиягә нәрсә эшләр иде? Ну, оныклар тәрбияләргә. Син бит бабай да безнең. Әйе, бабай. Бабаймы, дәү әтиме? Кем диләр? Дәү әти дә диләр, бабай да дияләр, төрлечә әйтәләр. Әйе, оныклар, Аллага шөкер. Э, нәрсә эшләр идең дисеңме? Әйе, әйе. Ну, нәрсә эшләр идең дип, мин менә шулай э, күз алдына китердем. Мин атлар яратам бик каты, әйме? Так. Э, шундый Ипподромга эшкә керер идеңме әллә? Ие, шулай дип менә уйлам. Валлахи, бу ни, мин сиңа теге шаярып әйтмим. И, ипподромга барып мин белешкәнем дә булды. Ул ялан аяклы кызны ипподромда төшердек без әзрәк. Бер ни, бер моментын. Өлешен инде. Әйе, бер өлешен. Анда минем онык белән зур савыт кирәк. Хәзер белдерәм. Сиңа зур савыт кирәкме? И, балакай, менә монда ул бар зур савыт. Ал моны яме. Шунда сал барысын да. Әнә әтием кебек яме эшлә. Хо-хо-хо. Булат шыпырт кына турап куйган. А, тураган барсын да. Яра, яра. Тураган бу. Шуларны нишләтмәкче буласың? Бу да кушасың да болгатасың инде бетте. Салат шуның шикелле әйбер. Менә шул ипподромда елан. Әйе, менә шунда ниткәндә кердем мин дә, карыйм, атларны яратам мин. Мин кечкенә чакта үзебез җигеп барган ат белән узышып кайткан идем. Дүртенче урын алган идем. Мин аны әтиләргә атны су эчерәм дип китеп бардым да. Ат зыян күрмәде? Юк, зыян күрмәде. Ярый, әти Ярый күрмәгән. Әти ярый тотып өлгергән, аны мин аны кайттым. Әтиләр янына барасы килми бит инде, шактый гына анда. Башта барасың, аннары узышып кайтасың. Кайттым да мин, кайткан хутка энекәш каршы алды. Энекәшкә, ул энекәш мәрхүм инде, урыны җомахта булсын. Энекәшкә әйтәм, бар әтиләр янына бар атны. Ул инде ул төне буе теге печән ашап мондый корсаклап болай иттереп кайтты ул. Ис аның су эчәсе килгән. Бу энекәшне борып ала, китә су эчәргә. Әти күреп ала, ярый, әти өлгерә. Әгәр ул шунда ук барып су эчкән булса, Шунда ук ауган булыр и аты. Ә, ярамый. И, ярамый, йөгереп кайткан аткан кадәр су ярамый. Ул бит бер туктаусыз эчә генә. Ай, сразу җыгыла аягына төшә ул. Ие, күбенә дә аягына да төшә ул сразу. Аннары Аллаһ акбар инде. Шуңа күрә әти тотып алган. Аны менә әйтмәделәр, икенче елны әзерләп ул ат белән бардылар. Ләкин ул дүртенче кайтмады, ул вакытта уже алтынчы булып кайтты. Нәрсәдер җитеп бетмәгәнме, белмим инде. Аннары ул Менә нинди икән бит әле, Менә шуңа күрә мин нитәп Әйтәм, машинада кызу йөрергә яратам. Әйтәм, дә, тимер дә төшкән мәллә хәзер. Ул атлар хәзер тимер атлар инде. Атлар тимер шул. Әйе, тимер, әти үзе кайнамый анда бәрәңге. Үзе йөриме? Әти иртә, иртә мин минем янга утырып килде. Әти ничек йөри? Кызу йөриме? Юк, әти бик салмак кына йөри, матур иттереп. Ләкин штрафлар килә нишләптер. Вот менә шунысы, әйе, әтигә. Бәлкем үзе булмыйдыр ул вакытта. Кем йөри икән аңа? Анда фотолары бар бит, Булат. Фотолары бармы? Әйе, әйе, әйе. Шуңа күрә Безнең инде момент җитте шундый, кадерле кунакларым, җырлап алырга кирәк. Шулай дисең. Салатның инде монда эше бетте, Әсхәт абый. Иә, мин һәм майонез салып болгатасы гына калды. Вакыт узганы сизелмәде дә. Улым, сиңа алай-болай менә итләр кирәк булса бирәм Кай, бир. Әйе, анысын да нитәрбез. Тура анысын да. Ите күбрәк булса тәмлерәк була. Ярый. Кирәк надо. Ага, ага, аңладым, рәхмәт Булат. Аңлагансыңдыр. Булат. Булат, монда бүтән әйбер салып тормадым. Менә монда мин әз генә тора бу хәзер. Майонез салгач, әй, майонез салмабыз инде. Ничек ашарга яратасыз? Мин май белән. Май белән. Сыек май белән. Сыек май белән. Әйе. Ну, Файдалырак та дигән каймак була. белән дә яхшы. Ничек телисез, шулай эшләрбез. Минем бу әзер, ул банарга бер нәрсә булмый. Менә болай каплап куйсак та тора ул шулай. Хәзер баян дөнья сатты. Әйе, анысы теләсәгез нишләтәсез, мин ни әйтәм. Син моны ниттеңме? Бу вакытта Әйе. Әйе. О, Әйбәт кенә. Субханалла, субханалла. Хәзер Булат, ни, Ой, жапмыша тор. шулпалары, Жапмыша тор, шулпалары. жапмыша тор, жапмыша тор, жапмыша тор. Менә шулай иттерергә. Бәрәңге. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде дуслар исегезгә төшерәм, безнең бүген табын түрендә тавык, тавыклар иде. Бер тавык духовкада мичтә кыза, ә бер тавык менә монда безнең тапшыруыбызның спонсоры булган Кукмара табасында кыза. Кыза да түгел, бу томалап, Томалап парлап пешә, пешерә, парлап, кайнар, парлап. парда пешә, жап. Шулай иттереп. Әйе, әйе, бик тәмле пешә. Алла Булат, Әу. ну, әтиең эме җырчы булу теләге һәм бик матур җырлавы да зур этәргеч булгандыр аңа. Улын ул юкка гына сине скрипкага да бирмәгәнде, теге фортепианога да, е, баянга биргәндер дип. Әйе. Бик дөрес эшләгән, алдан күреп эшләгән бу моны. Чөнки Нәкъ син шулай. хәзер әтиеңә баянда бик теләп уйныйсың мин белән. Сез чыгыш ясыйсыз. Ансы Ясап торасың. булгалый, булгалый. Шуңа әйдә ташла әле син, куеп тор читкә, Ярый. ташлама син читкә куеп тор. Без моны турап тор. Синең эшең беткән бит инде. Менә ул тураган барысын да. Моны кушасы гына калдымы? Әйе, нәкъ шулай. Ансын үзем эшләрмен. Эшләрсең, эшләрсең. Мин эшләмим син эшлә. Ярый, ярый. Булат. Аласың кулыңа Мин аны баян. Булатка кушылып үзем җырлармын дип әйтүемнән түгел, и, мин үзенә бер һөнәр булыр дигән. Потому Алай түгел Тәм инде. инде. Алай түгел. Шул. Иң иң дөресен Әйе, әйтим. иң Әйт, дөресе. иң дөресе. Әйдә, әйтә. Урысларда әйтем бар бит әле. Ничек? За мечты родителей Әйе, страдают әйе, дети. әйе, Вот менә шуны аны әйтәм бит. омтылган инде бала Уйный беләмсең чактан. үзең? Юк, ну, Үзем уйный белмим шул, үзем уйный белмим. Менә. Омтылышы юк. Әйе. Өйрәтер идем менә Теге- килеп. Улым менә өйрәт әле дисәң. Фортепианда биш көй белә ул болай. Нәрсәдер баса шунда. Бу әтисенең хыялын Ике синдә. бармак белән, әйдә, ике бармак белән. Әйе. Чынга ашырга. Кайткач өйрәтерсең әле. Әйдә, ал баянны. Инде дуслар, баянистның кулында баян. Менә ул биш рәтле Юпитер баяны. Әйе. Җырчыбыз бар. Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт башкаруында бик матур җыр. Безнең туган яклар турында, туган авыл турында, сагыш турында. Әйдә, күп сөйләгәнче бер тыңлыйк әле. Шундый рәхәт бит, ә улың уйнаганда, улың уйнап тора. ә? Шулай, шулай. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болыннарга, әрем исе, әрем тәме, элек йөргән урыннарда. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме, әле исе, әрем тәме. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме. Мин э, аңладым, әгәр дә андый мондый инде, ну туры килсә бер 80 яшьтә сиңа пенсиягә чыгарга. Чыгып китәрсең гастрольләргә, баянистың бар булды. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхәтләнеп. Все, баянист үзеңнеке. Булат, ну, э, безнең өчен генә өч нота белән теге берәр шундый бер виртуоз берәр көйдә уйнап бир инде. Алган алып килгән, алып килгән баян. Мин виртуоз җырлар яратмыйм, күбрәк әтигә ошатып авыл көйләре яратам. Ай, бераз авыл көенә дә. Ай, рәхмәт. Тизрәк. Җитәр. Әлегә җитеп торыр инде. Безнең ашларыбыз пешеп чыкты диярлек. Әсфәр абының салаты әзер. Булатның салаты әзер диярлек. Монда нәрсә, теге кино небезме? Тра-та-та-там, тра-та-та-там, шунымы? Юк. Хәзер киләчәк белгеч, мин хәзер сезгә аңлатам. Киләчәк белгеч әле без сезгә әйтмәгәннәрдер дә ул турыда. Әйе, менә бит нәрсәдер әйтеп Бер ресторанның, Казанның бер ресторанның шеф-повары. Мин әйтмим кайсы якта кем басып торганын. Күрмисез аны шулай. Ул килә кабып карый да әйтә, так, монысы, ага, монысы былайрак, монысы былайрак, үзенең теләкләрен әйтә, плюсларын, өстенлекләрен. Аннан соң чыгара шундый бер ни. Вердикт, нәтиҗә. Менә моңа беренче урын, ә моңа икенче яисә киресенчә. Яисә ул хәтта тигезлек тә куярга мөмкин. Сезгә дә кызыктыр бит. Ә, Әсгать абый? Бу турыда әйтмәгән идек. Бу ярышта түгел, ну бераз гына көрәш. Әйе, көрәш булачак. Шуңа әйдәгез куеп торыйк баянны. Әзерләп бетерик әлеге салатларны. Инде җыр яңгырады, тәмле ризыклары пешеп чыкты. Ә хәзергә тәмле көрәштә тәмле реклама. Инде безнең бүгенге көрәшчеләребез дип әйтергә кирәк, кунаклар көтәләр үзләренең вакытын. Ә бездә кунакта кабаттан безнең белгечебез, безнең яраткан Резда апабыз. Тәмле булсын э, рестораннар челтәре хуҗабикәсе, рестораторы Резда апа Хөсәенова. Резда апа, хәерле көннәр. Хәерле көн, Булат. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бик әйе, тагын бер мәртәбә зәңгәр экраннар аша очрашуга мин бик шатмын. Ә бүгенге ризыкларга Булат килгән вакытта Күреп торасыз. Күреп торам. Икесе дә прямо инде менә искитмәле матур әзерләнгән. Э, иң беренче минем янымда тора торганны әйтим әле. Менә бу инде безнең русча әйтсәк, цыпленка табака дип әйтәбез. Әйе, кыздырылган шундый э, тавык ите, шундый алтынсу төскә кереп кызылган. Әлбәттә инде бу ризыкны ашказаны авыртучы кешеләргә э, ашарга әйе киңәш ителми. Но шулай да кунакларда э, менә бәйрәм табынына, бәйрәм табынына бик матур, аны шундый э, пешкән бәрәңге белән һәм яшел тәмләткечләр белән табынга кыярлар белән тәкъдим иткәннәр. Бик матур, бизәлеше дә. Э, кем әзерләгәнен белмим. Кара кирәк. Монда кауп кауп карамыйм. Кыяфәтен ризыкның бит әле ул теге әзерләп бик тәмле булды дип әйтеп булмый. Аның матур иттереп менә шулай Табынга бирелүе дә, ул килеп үзенә э, мине ашасын әле дип тәкъдим итеп торырга тиеш үзен ниләрне күз нурын алып торырга тиеш ризык. Риза апа, күреп торасыз салатлардан бүгенге тапшыруыбызда безнең туралышыннан кемнәр катнашканын чамалыйсызмы? Егет кешеләр. Э, әйе, чамалыйм. Менә э, бу әйе, ысланган тавык итеннән колбаса. Әйе. Әйе, менә. Ну, бар монда ананас та бар, сыр да. Кабып карыйбыз дөрес барыбер. Әйе, кабып карыйк әле. Уксусын тырышты менә. Уксусы э, бальзамический уксус белән нәрсәдер әле нәрсәләр кушты инде шунда. Мин дә күрмичә аңламыйча калдым. Ананас та, алма да бар ахры монда. Әйе, бар, бар монда, бар, да бар. Менә бер э, Аларның әйтик сочетание бер-берсенә туры килүе дөресме менә ананас белән ничегрәк, уксусы ничегрәк, менә монда уксус эләккән. Башта ананас консервланган ананасны һәрбер ризыкка, ит ризыгына салсаң да, салатларга салсаң да, ул э, тәм, тәм генә биреп тора. Тәмле тәм. Бозмый бер кайчан да. Бер, бер кайчан да бозмый, аны бик тәмле, бик тәмле, менә монысы. Уксусы дөрес булганмы? Дөрес. Соусы дип әйтик, соус ясап. Соусы, соусы бик оригиналь. Бальзамический уксус та салган бугай. Әйе, әйе. Планлы. Әйе, бик бик матур. Бизәлеше дә егетләргә карата. Ярый. Әйе, э, туравы инде ул пешекче түгел, профессионал түгел. Матур җырлаучы егеттер, шуңа күрә Баянчы егет. Ә, бик әйбәт, бик әйбәт, бик матур. Э, әфәрин дип әйтәсе килә. Бусы Менә монда бер җырчы егет иде. Ансы баянчы егет, монысы җырчы егет. Ә, башта ашын кабып карыйсың әллә башта салатларгамы? Салат, кыяр, помидор салаты. Кыяр, помидор салаты монда әллә нәрсә баш ватмады. Әйе, әйе, башны ватып торасы да юк, яшелчәләрнең өлгергән вакытлары, бөтен әйбер бар. Бик матур, э, сыек май белән заправкасын ясаган. Бик бик күркәм, бик тәмле. Әйдәгез, бисмилла рахман рахим. Барыбер һәркемнең э, кулы төрле була диләр бит инде. Әйе. Так. Менә бер кыярын. Кыярына. Кыяр яратасыңмы күбрәк помидормы? Э, Кулга карап э, нәтиҗә чыгарсак, кыяр күбрәк яратасыз кебек. Яшел төсләр, яшел ризыклар. Әзрәк кенә тозы әзрәк. Ну, тоз күп ашамыйм ди. Ә, бик әйбәт. Тоз күп ашамыйм ди. Тоз, тозны ашарга ярамый. Тоз өстәлдә, аны салып була, алып кына булмый була. Әйе, дөрес. Зөпа салатларны кабып карадык. Салатлар буенча фикер. Икесе дә әйбәт дип әйтер идем. Тигез. Тип-тигез. Яхшы. Кабып кара кирәк итем, менә кыйыннан гына булса да, менә дип кисеп алып, барыбер тәмен әле беркем дә бу тәмне кабып карамады. Ничек килеп чыкканын белмибез. Матурлыкка матур чыккан микән? Без инде аны озак пешерергә тырыштык. Минем дә көч керде. Үзем өйрәттем дисәм дә була. Булат. Соусларны тырышып ясады. Сүз юк. Тәмлемени? Авызда эреп китә. Менә бит афәрин. Ну синнәчәк, ну синнәчәк. Беренче тапкыр әзерләде. Үз гомерендә балык әзерләгәнем бар ди. Булган кешедән була инде ул, булдыра. Икенче ашка гына. Әйе. Аннары соң Булат, менә мин инде ризыкны теге аның кадәр э, гаеп итәсем килми. Э, иң беренчедән, әйе, бер кайчан да, иң беренчедән һәрбер кеше ризыкны үзенчә әзерли, үзенчә тырыша, гаиләсен, э, туганнарын, һәрбер кешене сөендергә тырыша. Аннары соң ризыкны табынга китереп куйганнан соң ризык калтырап торыр ди. Эй, миңа нәрсә дип әйтер икән, яратырлар микән дип әйтеп. Шуңа күрә барыбер кабып карарга кирәк. Әйе. Тырыштылар бит. Менә, менә бу да бик матур иттереп, матур шундый әйе, ачык төстә кишерне матур иттереп куйганнар, яшеле дә бар, яшел тәмләткечләр дә бар. Шул ук бәрәңге. Бу аңлавымча, менә шулай табада пешерелгән үз шулпасында. Әйе. Менә бәрәңгесен өстенә куйды, бәрәңгесе парда пешкән кебек булды бөтенләй. Менә үз тәмендә пешкән ризык бу. Менә моны инде э, ашказан авыртучыга да, эчәк авырулары белән авыртучыга да, һәрберсенә дә әйе, курыкмыйча ашарга. Бер өлешен генә кабып карарга кирәк. Бисмиллахиррахманиррахим. Ул инде таралып торырга тиеш, йомшак булырга тиеш. Э, тапшыру башында ук әзерләп без аны куйдык табага, менә бу Кукмара табаларына. Һәм парланып пеште. Бик тәмле. Бик тәмле. Э, бик тәмле әзерләнгән. Җиренә җиттереп пешкән, әйе. Тозы да әйбәт, борычы да әйбәт, әйе. Борчылганнар ничек, э, билге ничек куябыз хәзер? Билге, билге. Э, билге Булат. Җиңдеме, җиңелдеме кайсысы монда? Булат бер дә алай дип әйтмәс идем. Икесе дә тырышканнар, икесенең дә ризыклары матур, тәмле һәм матур иттереп бизәгәннәр. Алайса бүген? Бүген э, икесе дә беренче урында. Беренче урында. Икесе дә тигезлек. Яхшы, сөенерләр. Мин инде әйтим сезгә, безнең уң якта безнең Татарстанның халык артисты, яраткан актерыбыз, җырчы икәнен дә онытмаска кирәк. Сез аны бик яхшы беләсез. Әсхәт Хисмәт булса, сул якта исә аның улы Булат Хисмәт иде. Баянчы, музыкант, аның улы. Димәк, Риза апа, тагын бер кат зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Төгәл менә тәфсилләп сөйләвегез өчен барысын да. Инде сезгә кабаттан уңышлар теләп калабыз. Һәм искәртәм, дуслар, безнең белән бүген белгеч ролендә тәмле булсын рестораннар челтәре рестораторы, хуҗабикәсе Риза апа Хөсәенова иде. Риза апа, зур рәхмәт сезгә. Ярый, исән сау булыгыз. Килгәнегез өчен әле очрашырга язсын. Амин, шулай булсын. Исәнлек, саулык һәрберегезгә дә телим. Әсхәт абый, я Булат, инде нәтиҗәләр билгеле. Белгеч килде. Белгеч ролендә бүген безнең Риза апа Хөсәенова иде. Беләсез. Беләсез сез аны. Беләбез. Һәм мин сезне шаккаттырам хәзер. Кап карады, салатын да кап карады. Башта салатка кадәр әле башта әйтим инде, яме ничек бар. Күрде дә менә бу. Бу русча әйткәндә цыпленок табака ди. Моны шуның хәтле оста пешергәннәр ди, шундый матур ди. Сез моны каплап өстенә бастырып нәрсәдер пешердегезме әллә шулай дим әйтәм. Юк. Kurап та куйдым. Чынлап шулай килеп чыкты моны әйтәм. Әйе. Бик шаккатты, бик оста кеше пешергән икән моны дип. Мин әйттем, беренче тапкыр гомердә пешерделәр шул була. Мактау сүзләре, хәтта моны кабып тормасаң да инде тәмле икәне күренә ди. Әйе, әйе. Аннан соң салатларны кабып карады шулай да мин әйткәч, әй салатлар монда бераз гына тоз җитми дим әйтәм. Ансы ул бик тоз яратмый үзе дидем. Дөрес әйткәнсең, дөрес әйткән. Тозны аны болар салып була, алып булмый ди. Әйе, дөрес әйткән. Синеке бик яхшы, уксусы да кабып карады шулай ук тигезлек билгесе. Аннан соң инде кабып карады итне. Искиткеч, барысы да урында, барысы да җиренә җиткән. Аннан соң кабып карады бу тавыкны, бу әзерләнгән тавыкны ачып карап. Монда дип бераз гына киңәш әйтте. Шулпа белән бирсәң. Әйе, алай да ул, алай да. Шулпа белән дә бирергә ди, бернинди зыян да юк. Синеке бәйрәм табынында аш казаны яхшы эшләгән кешеләр өчен бик әйбәт ди. Ә кемнең ди диетик ризыкта, кемнең ашказан проблемалары бар, менә бу ризыкны ашасыннар ди. Рәхмәт. Шуңа монда тигезлек билгесе куй да, икегезне дә җиңдерде бүген. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт, рәхмәт. Шулай бер дуслык җиңгән була инде. Дуслык, дуслык, туганлык җиңде монда. Сезнең, мин сезне котлыйм чын күңелдән. Мин үзем дә шат бүгенге тапшыруның шулай тәвәлләнүенә. Һәм безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә шундый табалар сезгә икегезгә дә бер төрле бүләккә булачак, күрәсезме? Бу табалар сезнеке. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм тагын бер яңалык. Кукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабаларыгызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә. Һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга, пешерергә ярдәм итә. Кәстрүл, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Менә теге мәрмәр эслекле табалар шул була. Нәкъ менә шундый табалар сезгә бүген икегезгә дә котлыйм мин чын күңелдән. Рәхмәт, рәхмәт. Булат, сиңа Әсхәт абыйны кысып, тәмле ашлар пешереп, бер-берегезне сыйлап, гаиләгезне сыйлап, гомумән кешеләрне сөендереп яшәгез. Үзегез дә тәмле ашагыз, тәмле яшәгез ди. Чын күңелдән сезгә зур рәхмәт. Чакырыгыз, тагы килербез, очрашып, аралашып яшик. Зур рәхмәт чын күңелдән. Әсхәт абый, бик күңелле, эчтәлекле һәм бик кызыклы булды бүгенге тапшыруыбыз. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, булганыгыз өчен. Ә инде сезгә, тамашачылар, бер генә киңәш. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне күзәтеп барыйк ТМТВ телеканалыннан. Сау булыгыз. Пока-пока.